Ул бер тапкыр да хастаханәдә ятмаган, бүген дә сәламәтлегеннән зарланмый. Кыстыбый пешерә, гөлләр үстерә. 76 яшьлек улына әни булган Әминә әби Сәлаховага кичә 100 яшь тулды. Әбинең юбилеена аның оныклары, оныкчыклары җыелды. Беренчеләрдән булып юбилярны район башкарма комитеты җитәкчесе вазыйфаларын башкаручы Равил Кузюров котлады. Россия һәм Татарстан президентлары исеменә котлау хатлары, бүләк, чәчәкләр барысы да 100 яшәрнең күңеленә хуш килде. Сезгә әле яшәргә дә яшәргә. Исәнлек, саулык. Авылда чөгендер эшләгәндә гел алдынгы булуы, сугыш чорында сыерының гына ачлыктан алып калуы, кызының яшьли гүр иясе булуы турында сөйләде Әминә әби. Сугышта хәбәрсез югалган ире Ризатдинны да бүгенгечә көтеп яши ул. Аллам, кайтмады шул. Үзе кайтмады. Әминә әби гомере буе Югары Нурлатта бердәнбер улы Мирзаһит гаиләсе тәрбиясендә яши. Килене вафат булгач, сугышта үлеп калучы толы буларак бирелгән фатирына өч ел элек 76 яшьлек улы белән бергәләп күченәләр. Яхшы иттереп карыйбыз инде, менә тәрбиялибез. Аның сүзе закон. Менә аның сүзеннән чыкмыйбыз инде, шулай. Балаларны бит инде ул карап үстерде. Хатын белән без гел эштә булдык. Бүген Әминә әбинең җиде оныгы бар, оныкчыклары да бер дистәгә җыела. Әбине бик яратам, ул безнең өчен иң кадерле кеше, ул безгә бик үрнәк, тырыш, эшчән, уңган. Ул безне карап үстерергә булышты, ярдәм итте, үзенең киңәшләрен бирде. Барысын да үстерешкән, киңәшләрен бирүче Әминә әбине бүген дә гаиләдә яратып командир дип йөртәләр. Өеннән кеше өзелми, барысын да ишек төбенә чыгып каршы ала. Сые һәрчак мулдан, кыстыбый пешерә, пирог сала, өстәл яныннан торуга ук савыт-сабасын юып куя. Биш вакыт намазын укый, теләкләр тели. Бәхетсез түгел инде мин, Аллага шөкер. Менә квартира бирделәр безгә. Зурладылар. Хәзер килеп зурлыйлар, Василий рәхмәт яусын барчагызга. Саулык, сәламәтлек бир. Мин, мин күрдем, барысын да күрдем баламда. Аныклар яхшылар. Яхшылар алар, алар мине зурлыйлар. Мине ничек зурлыйлар. Әйе, күренеп тора бит, кызым. Рәхмәт яусын аларга. Зарланырга түгел, шөкрана итәргә күнеккән әби кунакларны да чәй эчермичә җибәрмәде. Әле бәлешен тәкъдим итте, әле чәйләрен яңартты. Үзе сабыр гына сөйләнде. Аллага шөкер, балам. Аллага шөкер.